Республикабызда Бейік Ватан сугышында җиңүнең 55 еллык бәйрәм тантаналары белән бәйләнешле иң зур вакыйгаларның берсе булып, Казанда җиңү паркын төзүне дәвам итү булды. Җиңү бәйрәме көннәре алдыннан 7 майда паркны ачу тантанасы узды. Сугыш ветераннарын һәм тыл хезмәтчәннәрен Татарстан Республикасы президенты Минтимер Шәймиев котлады. Тиздән Татарстан үзенең нефть эшкәртү заводын булдырачак. Аны төзү Нижнекамск нефтехим акционерлык җәмгыяте территориясендә алып барыла. Беренче этапның куәтләрен сафка кертү Татарстанның юл битумына ихтияҗларын канәгатьләндереп кенә калмый, Берләшкән дәүләт берлекләре илләрен дә тәэмин итә алачак. Заводны файдалануга тапшыру белән республика югары сыйфатлы мотор ягулыгы һәм нефтехимия өчен чимал алачак. Зәйдә яңартылган Космос кинотеатры нигезендә яшьләр үзәге төзелде. Үзәкне ачу тантанасы шушы районга эш визиты белән килгән Татарстан Республикасы президенты Минтимер Шәймиев катнашында узды. Яшьләр белән аралашканда һәм үзенең рәсми чыгышында президент яшьләр сәясәте мәсьәләләренең бүгенге көндәге әһәмиятен билгеләп үтте. Шәһәр яшьләре исеменнән гимназияны тәмамлаучылар Минтимер Шәймиевка символик бүләк, ялкынлы йөрәк тапшырдылар. Кинотеатрны яңартып төзегәннән соң, аның төп эшчәнлегенә, фильмнар күрсәтүгә тагын бер өстәлде. Аның нигезендә яшьләр ялы үзәге булдырылды. Әлеге үзәк балалар һәм яшүсмерләр өчен чаралар үткәрүгә бик күп мөмкинлекләр ача. За свою работу на десятки. Эшләү дәврендә мин 10дән артык киномеханиклар хәзерләдем. Алар республикабызның төрле төбәкләрендә эшләделәр һәм эшлиләр. 1950 елда Виталий Петрович Антонов үзенең хезмәт эшчәнлеген киномеханик ярдәмчесе булып башлаган. Кинопередвижкаларда да эшләргә туры килгән аңа. Әле ат, әле үгез җигелгән кинопередвижкалар авыл районнарын гизеп, ызба читаниларның һәм авыл клубларының залларын тамашачылар белән тутырган. Армиядә дә яраткан эшеннән аерылмаган ул. Укчы радист Виталий Антонов инициативасы белән гарнизон клубында кичләрен, очышлардан соң фильмнар күрсәтү оештырылган. Аның ярты гасыр хезмәт эшчәнлеге кино белән бәйле. Киномеханик, киноустановканың техник җитәкчесе, кинотеатр директоры булып эшләгән.
Әле хәзердә Виталий Петрович үзенең һөнәреннән аерылмый. Зәй кинотеатрында эшләвен дәвам иттерә, һәм ватаныбыз кинематографы торгызылыр дип ышана. Музейга нигез салынуның 105 еллыгына һәм Казанның 1000 еллыгы якынлашу уңаеннан Татарстан Республикасы берләштерелгән Дәүләт музее киң программа хәзерләде. Шуларның берсе театрлаштерылгән Казан шәйләве тамашасы Кремльнең Спасск манарасы каршындагы 1 май мәйданында узды. Музей хезмәткәрләре бәйрәмгә җыелучыларга татарларның һәм русларның чәй ичү гырыф-гадәтләре турында сөйләделәр. Самаварлар һәм музей фондындагы фарфор эшләнмәләрнең коллекциясын күрсәттеләр. Музей каршындагы Витязь хәрби тарихи клубы вәкилләре урта гасыр сугыш кораллары белән коралланып, чын рыцарь ярышлары күрсәттеләр. Казанда Татарстан Республикасы зур концерт залында, шулай ук Яшелүзән һәм Түбән Кама шәһәрләрендә Авропа-Азия 2000 заман музыкасының 4нче халыкара фестивале үтте. Концертларда Авропаның, Азия һәм Американың 17 иленнән композиторлар һәм башкаручылар катнашты. Инде Казанда традиция әверелгән фестиваль программасына беренче тапкыр синкретик музыка мультимедиа концерты тәкъдим ителде. Казанның заманча музыка яратучылары яңа башкаручылар белән бергә инде таныш булган музыкантларның чыгышларын яратып кабул иттеләр.